Гарфуддинова Әдилә, Яшел үзән, 11-нче балалар бакчасы. Муса Жәли, яшь ана. Авыл яна, шәфәк нуры булып. Уйный күктә янгын шәүләсе. Күмерләнгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала йылый-йылый капшый аның сулган күкрәген. Ятып сура, туктап карап тора. Үксе буа аннан күзләрен. Палаш үзе кача көн батышка. Өстерәле ватык кимәсе. Куа аны арттан ядрә булып. Ана каны, бала күз яше. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын. Кинәт, куркып, сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына. Яшен сөртте, үпте, юатты, алып кайтты. Җылы сөт эчертте, кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә. Ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әннә диеп, күкрәгенә алып сарылды. Сәрвәр әле бары 17-дә. Тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая ана назы белән, ана бәхете белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп, ул баланы карар, үстерер. Тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга.